12 июнь көнне Бөтен Россия татар дин әһелләре форумы башланды. Беренче секцияда Ислам һәм татар дөньясы үсешнең концептуаль нигезләре дигән тема каралып китте. Татарстан Республика Мәдәният министрлыгында татарларда дини йолаларны саклау һәм үстерү дигән тема каралды. КФУның филология һәм сәнгать институтында мәктәп һәм дин дигән тема каралды. Татарстан Республикасының Фәннәр академиясында татар халкында дин һәм милли үзаң темасы каралды. Әлеге утырышлардан без үзебезнең сюжетны сезгә тәкъдим итәсе килә.